әле Гөлнара, нинди кара болытлар. Шул яңгыр яварга җыена бугай. Сәлам, дуслар. Сәлам. Без сезне тылсымлы рәсем дәресендә күрергә бик шат. Дуслар, әйдәгез әле безне кояштан да, яңгырдан да, салкын җилдән дә саклый торган кул чатыр ясыйк. Башладык? Бу рәсемне ясар өчен безгә төсле кәгазьләрдән киселгән 6 түгәрәк, акварель буяулар, җилем карандаш, стакан белән су, помала, кара төстәге карандаш һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек рәсемнең аның фонын ясаудан башлыйбыз. Кәгазь битен яхшылап дымландырабыз. Һәм караңгы шәмәхә төсне алып, фонны ясауга керешәбез. Помаланы судан уңга һәм уңнан сулга йөртәбез. Аннары куе зәңгәр төсне кушып җибәрәбез. Дусларым, төсләрне бер-берсенә кушарга курыкмагыз. Алай ясасагыз, рәсемегез тагын да матуррак килеп чыгар. Кызгылт, сары һәм сары төсләрне кушып, шулай ук фонны ясауны дәвам итәбез. Иң ахырдан яшел төстәге матур җирәм ясыйбыз. Берничә яшел төсне кушып ясасагыз, җирәмегез тагын да матуррак һәм күләмлерәк килеп чыгар. Помаланы суга тыгабыз һәм бармакларыбыз белән аны сыгып, әйбәтләп корытабыз. Хәзер инде шундый авыш сызыклар ясыйбыз. Дусларым, карагыз, төсләр бер-берсенә кушыла. Һәм безнең рәсемебездә яңгыр ява башлый. Дуслар, яңгыр яусын өчен болыт кирәк. Әйдәгез әле болытлар турында кызыклы видео карап алыйк. Дустым, кара әле, күк йөзендә нинди матур болытлар йөзә. Алар нәрсәдән ясаласың? Эссе көннәрдә елга-күлләрдәге су парга әйләнеп күккә күтәрелә. Ә күктә җирдәге караганда салкынрак. Шуңа күрә пар яңадан су яисә боз тамчыларына әверелә. Бу тамчылар бер-берсенә кушылгач, болыт барлыкка килә. Болытлар һавага караганда күпкә җиңелрәк. Шуңа күрә алар күктә очып, йөзеп йөриләр. Ә менә болыт эчендәге су тамчылары күбәйгәч, ул авырая һәм җиргә яңгыр булып ява. Ә салкын кыш көннәрендә җиргә кар яисә боз булып төшә. Болытлар төрле төстә, формада һәм зурлыкта була. Җәй көне күк йөзендә мамык кебек йомшак, ап-ак болытларны күрергә мөмкин. Алар өем болытлар. Өем болытлар төрле хайван, кыш кыяфәтенә кереп, безнең белән рәхәтләнеп уйный сыман. Кечкенә өем болытлар гадәттә яңгыр алып килми. Алар көне буе яхшы һава торышы булачагын күрсәтеп тора. Ә менә зурайып, биек булып үскәч, өем болытлар яңгыр болытларына әверелә. Мондый болытларны күрсәң, өйгә керергә ашык. Тиздән көчле яңгыр явачак. Кайвакыт күк йөзен бик түбән йөзә торган соры болытлар каплап ала. Булары катламлы болытлар. Алар җылы һава белән салкын һава очрашканда барлыкка килә. Җәен һәм көзен алар озакка сузылган яңгырлар, ә кышын берничә көн ява торган кар алып килә. Кояшлы аяз көннәрдә бик биектә ак болытларны күрергә мөмкин. Мондый болытлар кыш каурыйларына охшаган. Шуңа күрә аларны каурыйсыман болытлар дип атыйлар. Мондый болытлар күкнең буеннан буена сузыла һәм кояшны бер дә капламый. Болытлар беренче карашка бик җиңел булып тоела. Ә чынлыкта бу алай түгел. Уртача зурлыктагы болытның якынча авырлыгы 500 тонна. Бу 80 фил авырлыгы кадәр. Син беләсеңме, болытларны таратып, яисә алардан яңгыр яудырып та була икән. Моның өчен кешеләр очкычка утырып, болыт өстенә менәләр һәм аңа махсус матдәләр сибәләр. Дусларым, бу видео сезгә ошагандыр дип ышанып калабыз. Ә без кул чатырны ясауга күчәбез.
төсле кәгазьдән ясалган түгәрәкләрне алабыз, урталай бөклибез һәм тагын бер тапкыр бөкләп куябыз. Барлык түгәрәкләр белән дә шуны эшләп чыгабыз. Безнең эшләнмәләребез әзер. Хәзер бер эшләнмәне алабыз һәм аның арткы өлешенә җилем сылыйбыз. Бер эшләнмәгә икенчесен ябыштырабыз. Алар менә шулай итеп ачылып торырга тиеш. Безнең арттан кабатлагыз. Шулай дәвам итәбез. Эшләнмәнең арткы өлешенә җилем сылыйбыз һәм икенче эшләнмәне аңа ябыштырабыз. Барлык эшләнмәләр белән дә шуны эшләп чыгабыз. Эшләнмәне ябыштырып бетергәч, аны әйбәтләп шулай итеп бармакларыгыз белән кысып алырга онытмагыз. Менә шундый матур кулчатыр килеп чыкты. Хәзер инде аны рәсемгә, фонга ябыштырасы гына калды. Җилемне кулчатырның арткы өлешенә сылыйбыз һәм яхшылап фонга ябыштырабыз. Дусларым, шундый матур кулчатыр килеп чыкты. Хәзер инде аның тоткасын, сабын ясарга да вакыт. Без төсле карандаш алабыз һәм кулчатырдан аска таба туры сызык сызабыз. Аның өчен бөкләп өскә таба күтәреп куябыз. Дусларым, менә шундый матур рәсем килеп чыкты. Бу рәсемне без катнаш ысул белән ясадык. Фонны акварель техникасында башкарсак, кулчатырны аппликация ярдәмендә ясап куйдык.